Biz менә кичә аны яшерен түгел, ул яшерен җыелыш түгел, безнең Россия администрациясының эчке эшләр буенча эшли торган бүлегендә җыелышып, алар безнең Бердәм Россия фракциясының җитәкчеләре һәм шушы тема белән кагылышлы булган төрле республикаларның депутатлары бергә киңәшеп, нишлибез бу закон проекты белән дигән фикерләштек. Һәм барыбыз да күбебез нинди фикергә килде. Бу килеш бу закон проектын беренче укылышка алып чыгарга ярамый. Аны нык төзәтергә кирәк, үзгәртергә кирәк. Әлбәттә, татар теле, туган телләрне бөтенләй укыту системасыннан алып бәрә торган юнәлеш бөтенләй булырга тиеш түгел дигән фикерне барыбыз да әйттек. Һәм әлбәттә инде балаларга шушы туган тел дәресен өйрәнүне үзләренә ата-аналары белән билгеләргә андый аларның хокукы булырга кирәк, булырга тиеш. Һәм бу хокукны тагын бер тапкыр бәлки законда төпләп нигезләп куярга кирәктер дигән фикерне әйттек. Тагын бер тапкыр әйтәм, көчләп бернинди дә телне өйрәтергә мөмкин түгел. Эшче группа төзелде депутатлардан һәм шушы мәгариф системасыннан, Россия мәгариф министрлыгыннан да катнашучылар булды. Без якын арада шушы эшче группа бергәләп ничек итеп бу законны бүтән барыбызга да уңайлы булган, барыбызны да ничек әйтим соң инде барыбыз өчен дә туган телләрен дә өйрәнүне саклап, һәм шул ук вакытта ата-аналарның да хокукын, балаларның хокукын да кысмыйча, бозмыйча аларга туган телләрен өйрәнергә мөмкинчелек бирергә дигән фикерне әйттек. Безне иң борчыганы нәрсә? Әлбәттә, телне өйрәнү ул мәҗбүри рәвештә телне өйрәтеп булмый. Шул ук безнең рус баласына татар телен өйрәтү дигән бурыч юк. Юк андый бурыч. Безгә булган кадәр татар баласына, яки инде мари баласына, удмурт баласына үз телен саклап калуда, аны өйрәнүдә мәктәп системасында мөмкинчелек бирү. Менә безнең төп бурычыбыз. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.